Ядалар кешеләрнең эше юк диң, Әхирәттән дә хәбәр бар. Һаумыгыз, кайда укып алайым әле? Бакса карап арыным әхирәткәем дигән. Быел бер нимә дә ултыртмайым. Кабак, картоф, кыяр, помидор, һуган, харымхак, кәбестә, борос, кишер, сөгөлдер ултыртам да шул ете дигән. Сәскәлә ултыртмагас нинди бакса була инде ул. Ана бишмүлектәр сәскә үстерәбез дип хатта малдарын бөтергәннәр ди. Ышанмайһығыҙмы? Әйдәгеҙ минең менән. Бөгөн программала Ҡулыңдан ҡыуан. Конкурс дауам итә. Баҡса йәме сәскәлә, меңдә бер кәңәш. Урман шаулап үҫер, бишбүләк башланғысы. Һауыты булһа сәскәһе табылыр, оҫталыҡ дәресе. Күңелде лә кеҫәне лә йылыта, Миәкә теплицаһы. Оларны алып бөтөрә кирәк менә әйтеп кенә. Мында да тоже алып бөтмәгән, алып бөтмәләр бөтен булган чистарт. Бай баҡса программаһының сираттағы героен беҙ Бишбүләк районы Ҡунаҡҡыл төп дөйөм белем биреү мәктәбенән эҙләп таптык. Ул да булһа Риф Шиғап улы Абзалов. Нисә йыл менән шөғөлләнәһегеҙ ошо егеттәрҙе эшкә өйрәтеү менән? Эшкә өйрәтеү белән мин уже 91 йылдан бирле эшләп киләм мәктәптә бит инде. Безнең түгәрәк уже ул 25 йыл бара түгәрәк. Үҙегеҙ ағас эше менән ҡасан ҡыҙыҡһына башланығыҙ? Кем йоғондоһонда? Ул төптән аяғына килгәндер шулай. Ул минең әтием дә балта остасы, рамында, бурасында бурады, иендә салды, шулай итеп салышты, башында ябышты, шулай итеп. Бишбүләк районы Ҡунаҡҡыл мәктәбенең технология уҡытыусыһы Риф Абзалов 2 диплом эйәһе, рәссам биҙәүсе һәм психолог. Шуға ла уҡыусылар менән еңел генә уртаҡ тел таба. Ул етәкләгән оҫта ҡулдар түңәрәгендә эшләнгән эксклюзив ағас изделияларҙың иҫәбе һаны юҡ. Һауыт-һаба, шкатулка, декоративтар илкәләр, шкаф, кәштә, көҙгө, һандыҡтар. Мәктәп фойеһында торған шахмат өҫтәле лә Абзалов егеттәренең эше. Идеялар нисек туа? Мәҫәлән, бына ошо шахматтарҙы эшләү идеяһы. Нисек тыуҙы? Ул изделияларҙың эскизы нисек тыуҙы? Менә теоретический час үткәрәбез бит балалар белән. Керәбез дә интернетка керәбез. Хәҙер Аллаға шөкөр интернет бар, Аллаға шөкөр. Элек библиотекага барадыр, библиотекада ул чаклы литература юк. Хәзер, пожалуйста, интернетка кирдең, шкатулканы яҙасың, анда меңнәгән төрлө шкатул килеп чыга. Шуның вариантларын үзебез ҡарайбыз инде. Шахмат фигурасын тоже интернеттан ҡарадык та, без аннан соң компьютерға кирдек та, компьютерда принтер ашаманы зурайттык, формасын зурайттык та, балалар сразу копировать алып, нигә картонға күчерделәр. Бу безнең бит многоразовый. Бер генә эшләнмәгән, бу икенче өстәл эшләнә. Картоннан моны копировать алып, фанерга күчерә. Фанердан соң кисәбез лобзик белән. Аннан соң балалар бана әйбәтләп чистарталар. Аннан соң клейгә утыртып, менә аягын утыртабыз әйбәтләп торып. Мәктәптә бит шахмат түгәрәге бар безнең. Вагыз менә районда шахмат буенча икенче урын алып кайтты. Үҙегеҙ яһаган шахматтар менән уйнайһығыҙ инде. Уйнайлар алар менән. Шахматсыларына түгел, оста ҡулдар да район, республика конкурстарында еңеү яулай, төрлө күргәҙмәләрҙә ҡатнаша. Ҡунаҡҡыл егеттәр эшләгән уникаль ағас әйберҙәр шәхси коллекцияларҙа һаҡлана, хатта Мәскәүгә бүләккә китә. Сандыҡларны эшләйләр дә балалар үҙләренә, бәйрәмнәргә эшләйләр. Анан соң сатып та алыусылар бар, сораусылар да күп, телефоннан звонить итеп сорайлар менә. Ягъни заказ буйынса да эшләйбез. Заказ буйынса да эшләйбез менә. Анан соң ВДНХ-да ҡатнашабыҙ, Уфада ВДНХ-га барғас анда әйберләрне сатабыз. Анан соң районнан сорап киләләр, монда районга выставка барсак, Савантыйларда ҡатнашабыз, Савантыйда сатыла тоже әйберләр менә. Һәр бер әйберләрне сатабыз. Шул саткан әйбергә кирәкле инструменттар алабыз, җиһазлар алабыз инде менә. Уҡыусылары эшләй, остаз маҡтана, тиерһегеҙ. Риф Шиһап улының алтын ҡулдарынан килен һандыҡтары ғына түгел, ҙурыраҡ әйберҙәр ҙә тыуған. Мәҫәлән, декоратив ҡойо, ел тирмәне, күпер, беседкалар Бишбүләктә кемдең генә баҡсаһын биҙәмәй. Риф Шиғапович, һеҙҙе бай баҡсаның геройы итеп беҙ юҡҡа һайламаныҡ. Һеҙ эшләгән бөтә изделияларҙы хужалыҡта, шул уҡ баҡсала файҙаланып була. Һәм беҙҙең конкурс шарттары буйынса йыл аҙағында баҡса миҙгеле тамамланғас, тауыш биреү иғлан итәсәкбеҙ. Туймазы торба заводынан шәп беседка, беҙҙең гран-при. Хөрмәтле баҡсалаштар, беҙ артабан Риф Шиһап улы Абзаловтың күргәҙмәләрен ҡарарға киттек. Риф Абзаловтарҙың баҡсаһына декоратив ҡоролмалар күрергә тип килһәк, технология уҡытыусыһын яңы яҡтан астыҡ. Ул емеш ағастары ялғау менән дә мауға. Орлоҡтан үҫтергән ҡырағай алмағас үҫентеләренә сортыларын ялғаған. Оҙаҡ йыл үскән ботағысын аласың да, менә былтырғылар менә 25 сантиметр менә үскән әйе. 2 бөрөсөн генә аласың да, под наклоном киселә бит, апрель айында. Сака движение башланған ваҡытта кәрәк. Шул ваҡытта
кисәсең дә сразу шунда ук привайтера кирәк. Уже соңга калынды, сака движение бетте, ул китмәй уже. Ялганмай. Ялганмай уже теге сокка сок дип ялгана шулай. Берне куярга була, икене, өчне, приватно эшләргә була, өч төрле Төрле алманы, сорттан, төрле сорттан куярга була. Менә минем теге сорт, ике төрле алма тегендә. Икеһе лә алынган инде, ялганган. Аннан соң шуны эшләгәннән соң изолента белән егылмаска Тарттырып урайбыз. тарттырып урап куясың, өстен садовой вар белән бияп куярга кирәк. Ягъни был теге кырагай алмагасты тулыгынча капларга кирәк. Капларга кирәк. Балавыз Капламасаң, балавыз белән капламасаң, өсте кибе инде. Кырыйннан защитный куярга кирәк. Теләне дә көчле ел, уны һындыра. Сындыра инде. Шул ялганган урыннан һындыра. Ялган урыннан сындырып куяйын менә. Бuna бит оста кеше бөтенемегә лә оста. Остаздың осталыгын күрһәткән һукмактан да тыныс кына атлап үтә алманык. Эшләү технологияһын һораштык. Башта астына гравий салдым менә. Чокыдым да бер 10 сантиметр тирәсе ана гравий белән тутырдым. Шуны трамбовайттым. Трамбовайтканнан соң анасын өстенә комга цемент кушып инде. Нинди нисбәттә? Бергә 7 Цемент бер өлеш, бәе цемент бер ком 7 өлеш. 7 өлеш әйе. Аны юешләргә кирәк, Аны аны кушырга. юешләргә 40 килеш бутадым да, аннан соң шул комны салып чыктым. Гравий өстенә. Гравий өстенә салып чыктым да, минең анасын специальный бер приспособление бар менә эшләнгән. Шуның белән трамбовайт чыктым, тигезләп. И аннан соң шуны салып чыктым да, ана кырыйларына просейтип менә гравий салдым инде. Менә ошо өлгөһен кайдан алдыгыз? Үзегез эшләнегезме? Үзебез түгел, менә моны бер яшь кенә егет Мияка районында калыпка сала да шуны, шунда заливайт инде. Моның өстендә специальный раствор бар. 50-гә 50 бер өлгө менә 100 тәңкәгә төште. 100 тәңкә, 100 сум менә. Бүтән магазиннарга керсәң, менә квадрат метр менә моның 400 тәңкә. Бүтән менә Мияка районында караштырып бирдем, үзебезнең районда да 600 тәңкә, 650 сум менә. Бу арзангарак төшә. Арзанга төшә менә. Бу хукмакты нисек теләйең шулай бурып Менә бурып табыла менә төрле як менә борылып киткән менә да бурып табыла, куеп табыла менә төрле якка. Моңа бордюр кирәк менә тоже бер яктан эконом килеп чыга инде. Бай бакса программаһында матур юла барлыкка килде. Бер останан икенчесенә кескәй символик бүләк ташыйбыз. Кунаккыл авылына без Белорет районы Үткәл авылы остаһы фотограф Ришат Хайбуллиндан фотогалерея алып килдек. Риф Абзалов та явапһыз калманы. Менә безнең Кунаккул мәктәбенең оста куллар төбәрәгенең егетләреннән бездән бер-ике генә күчтән Зур итеп кабул итеп аласакбыз. Артабан ниндәй остага барырбызды әле белмәйбез. Кем сакыра, кемнең кулдары оста, шуга Кунаккыл авылына менә шундай матур бүләк алып барасакбыз. Әле майның адагы гына, ләкин егәрле баксасыларның баксаһына инде ям да ингән. Бүген без Бишбүләк районы Каңгыр Мәнәвез авылында халык телегендә был авылды курган дип йөртәләр. Һәм безнең героебыз Роза Иликбай кызы Кәримова Сөләйманова. Роза апай, менә был курганса ландшафт дизайн тиһәк тә була, бит һезнең был сәскә баксаһын. Ниндәйдер башта эскиз сыдыгызмы? Нисек бидәнегез ошо мейешин баксаның? Шул көй ничек туры килә, шул көй утырттым мен. Инде дә сәскә утырттыгызмы, әллә беседка утырттыгызмы? Беседка куйдык беренче. Аннан юл ясадык та, аны сәскә утырттык без. Иң беренче беседка, юл, онан сәскә. Беренче язныкы чыга, аннан тагын дальше китә бит ул. Бер партия уже үтеп китте. Әле майның адагы гына. Кар өстенә чыга анысы. Крокустар. Кемдер сәскәләрен исем белмәй яда барыгыз. Аннан нарцисс башлана, аннан тюльпан китә. Розалар менә уже башлап китә. Пион, лилиялар чыгана уже башлаган. Сәскәләрдә аена бер булһа ла тукландырып торырга кирәкти Роза Иликбай кызы. Буның өчен бер атна буе һыер тидәге әсетә яки кесерткән төнәтмәһе эшләй. 10 литр һыуга 1 литр шифалы шыйксаны болгатала, сәскәләрен ашлай. Роза апай, булары иртә яздан сәскә татырган сәскәләр булды. Артабан һезнең йортагында нинди сәскәләрегез кыландыра? Пионның икенче сорты башлана, соңрак. Соңрак монысы. Аннан дельфиниум китәме. Аннан уже розалар өлгерә. Клематис нинди төстә? Ак монысы. Ак төстә. Аның төрле төстәре була бит. Төрле төстә була. Менә монысында сиреневый. Көк төстә инде анысы була. Роза апай, ханып караганыгыз бармы? Нисә төрле сәскә үтә һезнең баксалар? Сынаганым бар, яздан башласаң. Ул 60-ка тиклем бар. 60-ка тиклем? Ошо гына бәләкәй генә ердә. Ул бит берсе чәчкә атып бетә, уже икенчесе башлана, аннан шулай китә ул. Пион чәчкә ата, аннан ирис башлана ул. Июльдә уже менә лилиялар башлыйлар. Лилия минең 6 төрле, наверное. 6 төрле? Менә җәйкенең гортензия чәчкә ата, гортензиялары да бар. Сәскәләр
сағу болып, сәске атқан өсін һәм ұзақ тұрған өсін сәскелері. Ниндейдер сірлері бар ма? Үзіп тұрға керек Әйе. постоянно. А Әйе. петунияныкын постоянно үзәргә керек. Әйе. Ну, бүтән шешкәләрне тоже үзәргә керек. Чтоб яңадан шешкә атар өчен Бишбүләк ханлы Бишбүләккә килгәс, аз булһа ла файдабыз тейһен дип, хужаларга Георгин ултыртышып киттек. Метр ярымга тиклем йетеп, 4 ай буена сәскә аткан был үсемлектәр баксасы өчен иң отышлылардан ди Роза Иликбай кызы. Күздейін бақылар әйтігедәлі Розапай. Ошындай матырлық тудырыр өсін бақсасынан неме талап етілер? теләк керек. Ең бірінші тілек. Теләк керек, корарга керек. Шу. Яратмасаң булмай ул шешкәне. Оларына қиылгір тегілді. Әйе, Олардың да сескелердің да мағайын көңілі бардыр, әбет. Иртән чыгам, да алар белән сөйләшәм, корайым, мин тоже шулай. Сөйләшеп, нишләп чыксаң инде алар белән рәхәт булып кала, үзеңә дә, шешкәләргә дә рәхәт буладыр дип уйлыйм мин. Һәм мағайын да иң мөһиме исемең дә сәскә һамак булырга тиештер. Менә һез юкка гына Роза түгел бит. Шуға ла сәскәләрегез матур үсә бит. Аллаға шөкер. Аллага шөкер. Шәп бақсасылар үз бақсаһын гына хәстәрләмәй, үз ихатаһын гына бидәмәй, ошылай туган авылын да емләй. Без Бишбүләк районы Хыңгыр Мәнәвиз авылында журналистика ветераны Әнвәр Сөләймановтың ошылай авылының эргәһендә паркка нигез һалуы тураһында ишеттек тә, килеп тә иттек бай бакса менән. Әнвәр агай, менә бу ниндәй изге урын һәм ошын паркка нигез һалуга нимә этәрде һезне? Шәһәрдән кайткач, шушында йөрергә ярата идем. Шуңа кышкыны да үткәнем булды, чаңгы белән март озакларында үтеп киттем дә, шуннан бер урын шәрләп калды. Шул урынга бер агач кисәге тыгып калдырдым да, 2007 елның май айында шуннан шишмә эшләргә мин карар иттем үзем. Аннан авылдашлар белән дә киңәшләшеп, монда заманында бит инде әнкәйләр үзләренең алъяпкычларын бәйләп Төпәй шишмәсенә килделәр. Төпәй кыйсы менә уста. Менә монсы инде мине әнкәйләр шишмәсе дип атарга Исем куштыгыз. Исем, Менә шишмәсе дә түгел, Әнвәр шишмәсе дә түгел. Чөнки монда табигатьнең бу бай чыганагы бит инде. Халык күп йөргән әнкәйләр исеме булсын дип уйладым инде. Шуннан менә беседкада эшләдек үзебезчә. Без инде газовиклар да түгел, нефтяниклар да түгел. Үзебезчә булдырылганча парк кебек әйбер эшләргә уйладык инде менә җегетләр белән килеп. Безнең авылдан 250-дән артык кеше фронт яланнарында мәңгегә башын салган. Шуларның хөрмәтенә шундый парк эшләргә уйладык. 100гә якын агач тотылган, һаман утыртабыз. Шомырт та үсәмендә, миләш тә, нарат та. Бу бит инде һезгә өстәлмә мәшәкать. Һезнең өй алдында ла, ихатагызда ла, баксагызда ла эш тавык-сукта һәле бөтерлек түгел авыл yerендә. Күңелдә ниндидер бер рәхәтлек исти, теге үзеңнән соң бер якты ис калган күк була. Ул бит беребез дә мәңгелек түгел. Монда агачлар шаулап утырса, безнең халыкка да, яшь буынга да ниндидер бер бизәк торып кала бездә. Шулай дип уйлыйм мин. Ана ярдәмчылар тагын килә бит. Менә ярдәмчылар килеп. Кайда мин тотып торайым әле? Бай баксананда бер агач калган, Кыңгыр Мәнәвиз авылында. Шулай булсын. Алмагыз калган. Хөрмәтле баксалаштар, Кыңгыр Мәнәвиздәрнең матур өлгеһенә ияреп, һез дә үз йөрегездә изге эшләр эшләйһегез икән, безгә хәбәр итегез. Һезнең матур эшләрне бөтә республика халкына төшереп күрһәтербез. Рәхмәт һезгә, Кыңгыр Мәнәвиздәр. Менә шулай күмәк көч белән эшләгәндә генә бакса ысынлап та бай, күңелдәр йомарт, дөньялар матур була. Әле табигать ныклап уянып та өлгермәне, баксасылар инде үз баксаларын емләй, бидәй дә башланы. Бүген без Бишбүләк районы Кыңгыр Мәнәвиз авылында Минегөл һәм Рамил Галиуллиндарда. Рамил агай, һезнең ихата алдында урам яктан машина тәгәрмәстәреннән эшләнгән сәскә һавыттары күреп калдык. Аны үзегез эшләгәнһегез ахыр, һәйбит? Үзебез эшләдек. Ничегрәк эшләнә? Мин менә кешеләрдә күреп хокланып үткәнем бар, эшләү процессын бер вакытта ла күргәнем юк. Буның өчен ысынлап та иң беренче
Тәгәрмәс кәрәк, әйбет. Ай, тәгәрмәш троссыз булсын инде кисәргә дә, троссыз, Ниндәй? троссыз нигә? Тросы кайда була ул? Мин хатын-кыз белмәйм бит. Шиндә тросс белән. Эсендә тросы булырга тиеш Ай. түгел, әйбет. Ай, кисеп булмай аннан тросслы. Әйе. Ну, аннан садасында шул шәшкә күгәйтеп кисәсең инде буна. Ниндәй корал менән? Пичак белән кисәдер. Бысак, менә ошондай Ай. бысак кәрәкме? Ай, Ябай бысак инде, әйбет. Ныклы Ай. булырга тиешме? ай, үткер булса яхшы инде. Үткер, һәм каты кул кәрәк бит инде, әйбет. Каты кол кирәк инде. Әйе, һәм һөнәргә буенча кем? Тракториста, механикта Һәм кул бит инде эшләп өйрәнгән. Мәсәлән, аккошты ничек кыркабыз? Галоф- Эштә башы була, әйбет. ай, головкасын ясайбыз да. Ай, ай, ай. Адрак чертеж сызып. Һеҙҙең ҡул эштәре бөткән инде хәҙер. Шулай итәсең да, шуны имлә кисәрсең инде кашы Әйе. пичак белән. Шайтып айыраһығыҙ да ҡуяһығыҙ. Ай, Быны ай. айыраһығыҙмы Ай, шуны? айырып куясың да. Аңлашылды. Краскага акка бейсең, башын кызылга бейсең да. Шул инде Бына шул башка. яп-ябай тегеҙ Ай, инде. бер кыйынлыгы да юк. Бөгөн беҙ сәскә һауыты эшләп ҡарайбыҙ. Һеҙҙең өлгөгөҙ бар? Ай, элекке Әгәр өлгө булмаһа, Булмаса, мына банкымы, хыт нәрсәкәй, Ай, хыт ошо булай күпме раз. ҡуябыҙ да түңәрәкләп һыҙып сығабыҙ, әйбет. Ай, размеры күпме кирәк? Олой итеп тә була, бәләкәй итеп тә була, Әйе. күпме косылай Әйе. кирәк. Һеҙҙең бындай өлгө бар, өлгө Ай. булғас, инде этләнеп Ай, бу тормайһығыҙ. сызгалап чыгасың да. Рамина, ай, был һеҙҙең нисәнсе тегәрмәс? Кем сатайын да, салып эшләгән юк бит инде. Бер 100-гә тулғаны бармы? Йөзгә тулмаса да, 99 тегәрмәс ҡырҡҡанһығыҙҙыр, әйбет. но бер 50 бар булса гына инде. Оо. Ә нимәләр эшләйһегеҙ тәгәрмәстә? Бына аҡҡоштар беҙ күрәбеҙ, сәскә һауыттары тағын. Башка бик интересат иткәнем юк. Эшләп була инде, нәрсә эшләйсең килә. Ярай, беҙ икенсе килүгә ассортиментты киңәйтеп ҡуйырһығыҙ. Булды, хәҙер нимә эшләйбеҙ? Моны әйләндерергә кирәк була инде. Әйләндерергә. Әйләндереп, Нисегерәк? аңа көч итмәй инде әйләндерергә әле. Ә һеҙ кем менән әйләндерәһегеҙ? Я иптәшләр фәләннәр белән. Азамат, бына бит бай баҡсаның Мына водителдәре булмаһа, якыныраҡ. нисек әйләндерер инегеҙ? О, ана, китте, хәҙер киткәс, бер киткәс китте. Бына ниндәй матур сәскә булды. Бай баҡсаның водителдәре булмаһа, Ай, ошондай матур сәскә һауыттары тыумаҫ ине. крас итәсең дә инде. Шул. Хәҙер инде ҡатын-ҡыҙҙа ҡалды эше бит. Ай, менә бит. Шушы инде үзе кисеп Әйе. алганы. Оста ҡуллы тракторсы, механик, баҡсасы Рәмил Ғәлиуллиндан пальма яһарға ла өйрәндек. Бының өсөн бик күп көрән һәм йәшел төҫтә пластик шешәләр кәрәк. Шешә төптәренән ағастың олоно эшләнә. Ҡырҡылған өлөш ағасҡа тигеҙ генә ятһын өсөн, уның өҫкө һәм аҫҡы яғын бераҙ уйып алаһың. Артабан бағанаға саморез менән беркетәһең. Иң тәүҙә бағана ултырталай бит. Соңдан утырттым мин аны. Менә монда. Иң беренсе бағананы шулай Ай, тышлап монда сыҡтығыҙ. яткырып кына эшләдем дә. Булар Башына ташты, нисек эшләнегеҙ? тегендә торба ҡуйдым инде бар итеп тә. Бына бит уның өсөн иретеп йәбештерә белергә лә кәрәк, инструмент та кәрәк, әйбет. Шешәнең өҫкө өлөшөнән япраҡтар эшләнә. Улар тар таҫма итеп ҡырҡыла һәм бер-береһенә кейҙереп беркетелә. Бер ботаҡҡа 10-12 пластик шешә кәрәк. Ҡулдан эшләнгән пальманың бер ыңғай яғы бар. Уға һыу ҡойорға ла, ашлама һалырға ла кәрәкмәй, йыл әйләнәһенә йәм-йәшел булып ултыра. Минегләп, ай! Бына һеҙгә тағын бер сәскә вазаһы. Опа! Бына һеҙгә тағын эш. Менә әйбәт булды тағы шешкә ултыртырған. Бында бына урамға ултыртҡанһығыҙ, мал фәлән теймәйме сәскәләргә? Юк, тимей. Мал юк бит хәзер. Ауылда, урамда көтөү йөрөмәйме? Урамда бер генә сыйыр. Бер һыйыр. Хәҙер ауылда ла халыҡ ҡаймаҡ ашамай, икмәк ашамай, сәскә үҫтереп йыуанай бит. Бөтен эш шул. Барыһын да магазиндан һатып алып ашайығыҙ да Шулай, ҡуя. шулай. Бына был матурлыҡҡа эйәреүселәр бармы? Һеҙ тыуҙырған матурлыҡҡа. Бар она бит рәттән һәр бер күршеләр шулай итеп эшләй. Ҡыңғыр мәнәүессә ландшафт дизайны тип әйтһәк тә була бит. Хәзер бөтен Ауыл халҡы үҙенсә эшләй ландшафт бөтен дизайны. шешкәгә ғашиҡ бит хәзер. Ҡая ҡарама шешкә үстерәбеҙ, гөл үстерәбеҙ. Һәр кем үҙенсә донъяһын матурларға тырыша. Баҡсаһын ғына түгел, ихатаһын ғына түгел, хатта урамын, ауылын матурларға тырыша. Ял бирә, ял. Кәйеф күтәренке булса, әйбәт инде менә. Донъя көтәргә әйбәт, сәләмәтлеккә дә әйбәт. Бар баҡсасылар да үрсетмәләрҙе үҙҙәре үҫтермәй.
Кала ерендә яшәгәндәрнең буга мөмкинлеге лә юк. Бындай осракта кайда бара улар? Әлбиттә базарга. Бишбүләк базарында үрсетмә һатучылар күп. Тик товарын мактап кына калмай, файдалы кеңәшләрен дә биргән ханым эргәһенә халык башка ергә караганда күбрәк йыела. Хату да йылдамрак бара. Кара савытка утыртмагыз, тәрәзә төпләренә утыртканда, шуннан соң хәзер бит инде барыбызда да хәзер простой тәрәзә түгел. Хәзер бөтенебездә дә пластик тәрәзә. Ул гөлләрне яндыра. Яндырмасын өчен куябыз без картон. Картон, чтоб менә шулай каплар өчен. И шундый матур чәчкә ата, кызлар. Менә шулай картон куегыз, җәйгелеккә. Базардагы муллыктан, сагулыктан күзләр камаша. Кайһы сәскәне, кайһы сорт үрсетмәне һайларга белмәйһең. Ундайдарга эшкуар Зөһрә Ирек кызы Шәрипованың кәңәшләре әзер. Матур гөлләр безнең менә вербена бар. Вербена? Вербенаның менә кустовой дип әйтәсем килә. Безнең менә безнең ампельный дип әйтәсем килә. Ампельный. Матур савытлары булмаса, тәгәрмәшкә утырталар. Тәгәрмәшкә ул берне генә утыртасың. Ул чөнки менә шулай җәелеп китеп, көзгә хәтлем чәчкә ата, суыкны ярата. Монсының исеме Рудбики. Рудбики. Әйе, Рудбикиның төрле сортлары бар. Менә Менә бу шулай дип сәскә атын өчен касан утырттыгыз һез буны? менә мин декабрьдә утырттым. Декабрьдә. Менә галеткалары бар. Бусы менә минем 1 еллык. Кыска гына үсә, шулай зур итеп чәчкә ата. Озак утырсын өчен ярты бидрә күл алам, ярты бидрә су алам. Шуны 10 көн эшитәм. 200 грамм стакан шушы растворны алып, 10 литрлы суга салып, шуны опрыскивать итәм. Сыер, тиресен тоже 10 көн кояштан итәм, әшеттерәм. 1 литр шушы растворны 10 литрга салып, растворять итеп, шуның төпләренә салам. Сәскәләр хана беткеһез инде ул ди Зөһрә Ирек кызы. Ассортиментты һәр вакыт төрләндереп торырга тырыша. Яңа сорттар артынан хатта Краснодарга тиклем барып итә. Чөнки хәзерге конкуренция шартларында тик шулай гына хатып алусы зауқын канәгатьләндереп була. Өй гөлләренең генә лә 20 төрен үстерәм ди эшкуар. Үй шешкәләреннән инде стриптокарпус, малиновый, ак, кызыл, зәңгәр, төрле төсләре бар. Менә аларны мин менә шулай итеп үстерәм. Менә шулай кисәм дә, шушы нигә Тамыр алдыра. стаканга тыгып, каплап, 1 ай тотам. 1 ай түгел инде, где-то 15 көндә ул тамыр җибәрә. Кыш әйләнәсенә чәчкә ата, яктылык ярата. Калиевый селитры, калий ул чәчкә аттырыр өчен, селитра ул үстереп җибәрер өчен. Тәмне удобрениялар септерәбез. Шул тәмне удобрение септергән өчен менә шулай итеп матур дип чәчкәләребез чәчкә ата. Шәриповтар теплица менән 2002 елда Салават калаһынан Миякә районы Яңа Ишле авылына кайтып төпләнгәс шөгыльләнә башлаган. Тәүдә кыяр помидор үстергән. Хәзер уларның файдаһы юк. Чөнки сит илләрдән арзан продукция килә. Конкуренция зур. Шуга 10 ел элек сәскәгә күскәндәр. Әмма был шөгыльдә еңелдән түгел. Майда базарга алып сыгыр өчен кая бер сәскәләрде берничә ай алдан үстерә башларга кирәк. Менә шушы июстомадан башлыйсым килә. Эустома. Менә бу 2018 елның сентябрьнең 15-ндә утыртылган чәчкә. Бүген ошонда алып килеп хатыр өчен, тәкъдим итер өчен 7 ай үстердем. Даже 8 ай. Яңа чәчкә дип әйтәсем килә. Июстома моның исеме бу домашний роза дип атала. Җәй буена да чәчкә ата, өйгә алып кирсәң кыш буена да чәчкә ата. Но яктылыкта утырырга кирәк. Әйе, кыш буе сәскә атын өчен ничек тукландырырга кирәк? Менә 20 көннән соң где-то калиевый селитра дигән ашлама бирәм. Шуннан соң су бирәм. Икенче мәртәбәгә уже, өченче мәртәбәгә тагын монофосфат калий дигән не септерәбез. Матур булсын өчен икенче әйбәт җиргә утыртабыз. Анда инде әз генә торф можно кушырга. Торф булмаган кешенең янган тирис салабыз инде. Янган тирисне җир белән кушсаң бигрәк тә матур була. Зөһрә Ирековна, сәскәләр яз көне генә үтәме, әллә яй уртаһында хатагызмы алар? Примулы чәчкәне мин үстерәм 8 мартка. 8 мартка үстерер өчен мин аларны чәчәм июльнең 15-ндә. Менә аларны корзиночкаларга утыртып, матур итеп 8 мартка чәчкә сатабыз инде. Примула үстерәм, шуннан соң цикламен үстерәм и королевский гераннар үстерәбез. 8 мартка. Зөһрә Шәрипова еләк, кәбестә, помидор үрсетмәләренә тәкъдим итә. Һәр вакыттагыса үрсетмәгә кушып файдалы кәңәшләрен дә биреп җибәрә. Моның богатый хаты дигән исеме. Менә шушы помидорны, менә шулай итеп төпкә утыртсагыз, менә да хатым, например, помидорыгыз вак кына булачак. А если менә шулай яткырып утыртсагыз, помидорыгыз нык эре булачак. И потому что сезнең влагагыз менә шушында китә. Тамырларыгыз корневая система күп була, мощный була. Шунда сезнең помидорыгыз эре була. Дөрес итеп утыртыгыз, ярым? Бакчачыларга мин әйтәсем килә. Аягың йөгерсә, кесәңдә дә тулы булыр, өстәлеңдә дә мул булыр. Тырышып эшләгән кешенең дөньясы матур була дип уйлыйм. Ялкау булырга ярамый. Бүген без Миякә районы Яңа Ишле авылында яшәгән һәм эшләгән эшкуар Зөһрә Шәрипова белән таныштык. Сезгә кәңәшләрегез өчен зур рәхмәт. Ишегез алга барһын, ә безнең максатларыбыз гел сәскәгә күмелеп утырһын. Амин, амин, рәхмәт. Күрдегезме, Бишбүләк белән Миякәдә халык бер генә көндә баксаһыз тора алмай.
мал бөтөрүп сәскә үстерә, тау битләвен тултырып ағас ултырта, ултыртканы үсмәһә пластиктан баһа яһап куя, яки семәрләп ағастан кырка. Бакса бөйек кеше ул. Тәкәбберде лә тубыкландыра, ғорурдың да башын эйдерә. Көҙөн мул уңыш менән куандырыр өсөн. Бай баксала осрашканга тиклем.